Татар мәйданы тапшыруында күренекле шагыйрә Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Саҗидә Сөләйманова исемендәге бүләк иясе Эльмира Шәрифуллина. Аның әле үзе укуындагы шигырьне тыңладыгыз. Инде күчик безнең төп темабызга, ул да булса безнең сентябрь аенда зур чара үткәрелә, ул да халык санын алу, җаны исәп алу. Эльмира апа, менә сез әйме Мөслимдә тугансыз, Актанышта укыгансыз. Инде милләтебезнең проблемаларына хас, бөтен проблемаларын яшәешенә хас мәсьәләләр белән танышып барасыздыр дип уйлыйм. Ул да булса Башкортстандагы хәлләр, анда безнең кызганычка каршы телебезне диалект итеп калдыру турында да инде ишеткәнсездер. Менә халык санын алу белән бәйле фикерләрегез белән уртаклашсагыз, бик әйбәт булыр иде безнең тапшыруыбызда. Бу инде милләткә кабат-кабат килә торган чара, җан исәп. Монда кеше үзенең милләтен авыз тутырып, күкрәген киереп әйтерлек булсын өчен, мәсәлән, мин татар кызы яки татар баласы, татар егете дип әйтер өчен, иң беренче чиратта кешедә горурлык хисе булырга тиеш дип уйлыйм. Ватанпәрвәрлек хисе булырга тиеш дип уйлыйм. Монда инде гаилә дә нең дә әһәмияте зур, шул ук мәктәпләрнең дә әһәмияте зур, шул ук мөгаллимнәрнең дә әһәмияте зур. Чөнки э, туган телебез, туган тел, ана теле безнең изге э, аны саклау да изге хис булырга тиеш. Шулай ук милләтеңне саклау да изге хис булырга тиеш. Менә э, мәгариф министры булып эшләгән Мирза Исмәгыйль улы Мәхмүтовны бөтен зыялы кешеләр беләдер дип уйлыйм мин. Ул инде вакытлы матбугатта да бик еш чыгыш ясый иде. Бик зирәк, акыллы, төпле акыллы, белемле шәхес иде ул. Менә шуның бер мәкаләсе Мәгърифәт Мәгърифәт газетасында чыккан мәкаләсе исемдә, ул болай дип язган иде. Бер вакыт бит инде Болгарга, ой, гафу, латинга күчү турында сүзләр куерып китте. Һәм шуңа җавап рәвешендә Мирза Исмәгыйлович мондый мәкалә язган иде. Э, алфавитны алыштыру ул нинди генә очракта да, нинди генә изге теләктә булсаң да, ул милләтнең тамырына балта чабу дигән иде. Шул уңайдан, шул уңайдан э, һәм җан исәпне дә искә алып, э, ватанпәрвәрлек хисе белән язылган бер шигыремне укып үтим әле мин сезгә. Ул Бүленгәнне бүре ашар дип атала. Уңнан сулга, сулдан уңга яздык, укып карадык. Уңнан язсак, сулны хурлап, сулдан язсак, уңны хурлап, сүз куерттык, аңладык. Үзебез чәчтек, үзебез урдык, үзебез тектек, үзебез сүттек, карасын да, ак табын да кызыл белән ямадык. Гасырына өчәр тапкыр шытты шушы яңалык. Көннәр туар, туар тагы белеклеләр, башлылар, Гарәпкә күч, латинга дип такыр башны кашырлар. Юк тынычлык бу татарның үзенә, язмышына сан алалар, мишәр, типтәр, милләтен йөзгә сына. Сындыралар, сындырталар, чөйләп тә көйләп кенә, яшәтәләр, яшьнәтәләр, чәйләп тә мәйләп кенә. Сипләнеп тә, ипләнеп тә, келәнеп тә кинәнеп, күкрәк суга милләтпәрвәр, мин дә мин дип кизәнеп, бушны сөйләп, йодрык төйнәп, кесәсендә йөрткәндә, ашка каршы аш булыр дип майлы калҗа көткәндә, чәйнәмичә йоткан чакта хагын да нахагын да, кычытмаганны кашытып кирәкмәгән чагында, бүлеп-бүлеп бүреләргә бирмәк карар корырлар. Аерылганы аюларга тезелеп чират торырлар. Кемне борчый безнең кайгы, кызыкмы безнең язмыш? Рәхмәт әйтерсең, оныгың, монгол димәсә ялгыш. Менә. Шушы мәсьәләне инде чын мәгънәсендә сәяси яктан аңлатып биргәнсез икән, Гөлнара апа, әйеме? Әйе, әйе, чын-чынлап инде һәр бала, һәр кеше, һәр шәхес үзенең нинди тамырдан чыкканын белергә тиеш һәм гомере буе ул бит инде үзеңнең ата-анаңа тугры калмау дигән сүз, үзеңнең милләтеңә, үзеңнең ватаныңа тугры калмау дигән сүз. Милләтеңне үзгәртеп язу һәм хыянәт итү шулай дип исәплим мин үзе. Һәр бала, менә мәсәлән, әйттем бит, менә очрашуларда булганнан соң, ул балалар бер кайчан да үзләрен түбәтәйләрен киеп килгәннәр, матур иттереп сөйлиләр. Ул, ул балалар Күкрәк киереп алар мин татар дип язачак, мин иманым камил. Шулай булып калсын, әйеме? Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Һәр милләт инде ул яшәүгә. Бер милләтне дә кысмыйбыз, бер милләтне дә хурламыйбыз. Бөтенесе дә, һәр кайсы үз милләтен үзенчә атарга тиеш, үз исеме белән атарга тиеш. Башкорт икән, башкорт дип атасын, язсын үзен, татар икән, татар дип язсын. Бер бәйләмдәге чәчәк ничек хуш исле, матур булып балкып тора инде, нәкъ менә шулай милләтләр, һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе яшәргә хаклы. Шулай, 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 шулай. Һәм сезнең бу иҗатыгызда инде тулысынча чагыла. Эльмира апа, шундый сорау бирергә теләгән идем. Менә сезнең бер сүзегез минем күңелгә кереп калды. Ул да булса, ит кундыра кундыра, шушы шигырем инде поэмага әйләнде дидегез, әйеме? Менә ит кундыру эшләре дәвам итәме әле әлеге сезнең шушы без тукайлы халык? Менә бу канатлы сүзләргә әйләнгән сүзләр инде шундый чын мәгънәсендә менә шушы җан исәп халык санын алуда һәр татар без тукайлы халык дип язылса, шуны искә алса, чөнки Тукай ул безне берләштерүче, ул безнең көч куәтебез, ул безнең узганыбыз да, киләчәгебез дә, шулай бит? Шулай, шулай. Яңа ит кундыра торган, ит кунып иҗат ителгән шигырьләр байтак. Менә шул ук Башкортстанда Йөрәк сүзем дигән, Йөрәк сүзе дигән бер проект үткәрелде 17 елда. Шунда без катнаштык, байтак язучылар анда барды. Шуннан соң инде минем зур күләмле проза, проза түгел, публицистика, очерк кебек әйбер яздым мин Ватаным Татарстан газетасына. Һәм шул көнне үк менә шушындый ялкынланып, шул кадәр сокланып кайттым мин аларның менә үз туган телләрен саклауларына, шул кадәр теге горурлык хисе белән бер-бер артлы опера театрында бит ул чыгыш ясап чыгыш ясадылар алар. Менә шундый гаҗәп дәрәҗәдәге проект булды ул. Бу 17 елда. 17 елның ахыры 27 декабрь көнне булды. Шуннан соң Башкортстанда булганыгыз бармы, Илмира апа? Юк, аннан соң булганым юк. Шушы рух саклансын иде дип телик инде без. Шушы рух саклансын иде, әйе. Менә шуннан соң язылган бер шигыремне әйдәгез укып үтим. Ул да Йөрәк сүзем дип атала. Үз ватаным алтын, йөрәк сүзем ялкын, дөрли-дөрли яна хисләрем. Искән җилкәем дә, туган телкәем дә, әрен сөйли иртә кичләрен. Үз ватаным алтын, йөрәк сүзем ялкын, кот качырып җирем күгемнән, туган телгә күсәк, я Раббым дисәк, әүлияләр калкыр гүреннән. Үз ватаным алтын, йөрәк сүзем ялкын, набат суга таулар, кыялар, кагылмагыз телгә, иң авырткан җиргә, имин булсын дисәк дөньялар. Үз ватаным алтын, йөрәк сүзем ялкын, шушы сөю белән яшим мин. Шушы сөю белән, янып көю белән, түбәм биек, якты, дөньям киң. Үз ватаным алтын, йөрәк сүзем ялкын, сөйлик сүзнең маен чыгарып, гавәм залларында, галәм алларында туган телем белән сугарып. Искиткеч шигырь, Эльмира апа. Менә сез укыганда әнә каз тәннәре чыкты хәтта. Шул кадәр.